Хәйрле кеш НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Альбина Вәлиева. Бүгінгі чыгарылышның төп темалары. Хезмәтләре өчен хөрмәт. Все вкусно, спасибо. Все здесь жители, добрые. Химиклар проспектындагы 64-нче йортта яшәүчеләр ишек алларында ремонт ясаган эшчеләр өчен табын кырдылар. Интеллектуаль транспорт системасы 1 сентябрьдән Түбән Камада автобуслар кондукторсыз йөриячәк. Сак бул, урман бете. Сезон башыннан 315 кешегә талпан кадалган. Каләм ияләре бәйрәм үзәгендә. Безгә бергә җыелып очрашу өчен ул безнең өчен зур вакыйга. Чирмешәндә 4-нче медиа сабан туе узды. Җиңүчеләр рәтендә Рубах үзәге рәисе Алсу Забирова милли һөнәри премия лауреаты булды. Хезмәтләре өчен хөрмәт. Химиклар проспектындагы 64-нче йортта яшәүчеләр ишек алларында ремонт ясаган эшчеләр өчен табын кырдылар. Өстәлгә камыр ризыклары, кайнар аш, чәй куялар. Хәзер безнең йорт яны территориябез курчак кебек диләр. Кунакчыл Түбән Камалар белән безнең иҗат төркеме дә аралашып кайтты. Өстәл сый-нигъмәттән сыгылып тора. Чәкчек, өчпочмак, бәлеш, Химиклар проспектындагы 64-нче йортта яшәүчеләр урамда чәй табыны коралар. Төп кунаклар, эшчеләр, тырыш хезмәткә олы хөрмәт ди Түбән Камалар. Каждый день с утра до позднего. Эссе көннәр торуына карамастан, юл төзүчеләр көн сайын иртәдән алып кичкә кадәр баш күтәрмичә эшлиләр. Бөтен эшне бик пөхтә башкаралар. Хезмәтләре өчен аларга рәхмәт. Быел 6 һәм 7 микрорайоннарга караган йортлар арасында безнең ишегалды программасына бердән-бер адрес эләгә. Эшчеләргә шактый тырышырга туры килә. Территория гаять зур техника монда 60 елга якын кергәне булмаган. Хәзер күпчелек эш башкарылган, яктырткычларны монтажлыйсы кала, соңыннан төзекләндерүгә керешәчәкләр. Безнең ишегалдын танырлык түгел, матур, уңайлы, төзек диләр биредә яшәүчеләр. Все вкусно, спасибо. Все здесь жители, добрые. Эшчеләрне җыеп, аларга рәхмәт йөзеннән чәй ишерү Түбән Камада үзенә күрә бер матур традиция. Гөлия Нигъмәтуллина, Вера Моратова, НТР яңалыклары. Кондукторлар хезмәтеннән тулысынча баш тарталар. 1 сентябрьдән Түбән Каманың җәмәгать транспортында контактсыз түләү системасы эшли башлаячак. Бу хакта Екатеринбургта узган Иннопром форумында Радмир Билеев хәбәр итте. Шәһәр мэры әйтүенчә, яңа интеллектуаль система автобуслар һәм трамвайлар хәрәкәтен реаль вакыт режимында күзәтергә, пассажирлар агымын анализларга, маршрутларның расписаниесе нигезендә үтәлешен контрольдә тотырга мөмкинлек бирәчәк. Бу яңалык Түбән Кама халкына күрсәтелә торган транспорт хезмәтләренең сыйфатын яхшыртырга ярдәм итәчәк дип өстәде район башлыгы. Татарстанда 5400-дан артык кешегә талпан кадалган. Аеруча Казанда яшәүчеләр зыян күргән. Баш калада бөҗәк тешләү белән бәйле 1800 очрак теркәлгән. Түбән Камада 315 кеше медицина ярдәме сорап мөрәҗәгать иткән. Роспотребнадзор белгечләре кисәтте. Табигатькә чыкканда талпаннардан саклый торган махсус чаралар кулланырга, тәнне каплый торган кием киергә, өйгә кайткач үзеңне һәм якыннарыңны җентекләп тикшерергә кирәк. Урман бетте кадалган очракта кичекмәстән табибларга мөрәҗәгать итегез. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Каләм тибрәтүчеләр оста язучылар гына түгел, спортта да җитез һәм көчле. Чирмешәндә узган медиа сабан туйманы тагын бер катраслады. 4 ел тарихы булган бәйрәмгә Татмедиа җәмгыятенең барлык филиаллары чакырылды. 500-дән артык журналист милли ярышларда катнашып, хуҗалар әзерләгән метр ярым диаметр зурлыктагы суган пирогы белән сыйланды. Иң кызыклы мизгелләрне бергәләп карыйк.
Ширмешеннер қонақларны жер бейлер білен қаршы ала, бұл Сабан туйға хас милила. Аның иң көңілі өліші бүләк жию. Бейремнің тамашашысы да, қатнашушысы да журналистлар. Алар күнде телевидение, радио, газет аша республика халқына мөһим яңалыкларны җиткерә. Бүген каләм ияләре үзләре күңел аша. Мейданда милли спорт уеннары, бәйге ярышлар кызганнан кыза барды. Көйәнтә белән су ташу, шүлмәк вату, утын кисү, баганага менү. Иң кызыгы аркан тартышу булды. Иратлар арасында беренче урынны Интермедиа холдинги командасы яулады. Но пестрецы рвут, и есть победители! Город Нижнекамск, поздравляем! Татмедиа корамагына 66 филиал керә. Булар 98 газета, 17 журнал, 19 телеканал, 14 радио һәм 80-гә якын сайт. Алар төрле телләрдә эшлиләр. Иң алдынгыларына Татмедиа агентлыгы җитәкчелеге рәхмәт хатлары тапшырды. Бүләкләнүчләр арасында НТРның социаль шелтәрләр белән эшләүче белгеч Галинә Мәхмүтова да бар. Татмедиа ул уникаль оешма, бөтен республиканы берләштереп тора. Безнең һәрбер шәһәребездә, һәрбер район үзәгендә безнең редакциялар эшләп тора. Журналистларыбыз республика тормышына бик актив катнаша. Аларның эшчәнлегеннән башка безнең тормышны бүгенге көндә күреп булмыйдыр. Социаль-икътисади үсешкә зур өлеш кертәләр, яктырталар, тормышны күрсәтәләр. Менә бөтенебезгә бергә җыелып очрашыр өчен ул безнең өчен зур вакыйга. Сабан туй үткәрү урыны очраклы гына сайланмаган. Ширмешән районы суган үстерү белән дан тота. Шуңа да районның визит карточкасы диаметры 1,5 метр булган яшелчә пирогы. Аны әби бабайлардан калган рецепт буенча пешергәннәр. 50 килограмм суган, 60 йомырка, 10 килограмм он, сода, тәмен чайында тузын, песогын, салдык, кымбагаш майы, майонез, разные дрожжи. Традиционный черемшанский брендовый суган белән. Катнашучылар әлеге төбәкне юкка гына Татарстан Швейцариясе дип йөртмиләр. Аның гүзәл табигаты һәркемне сокландырды. Район башлыгы исә кунакларны киләсе елда да кабат килергә чакырып, җылы теләкләрен җиткерде. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Медиа Сабан туе быел 4нче тапкыр узды. Рубах үзәге рәисе Алсу Зәбирова коммерцияле булмаган оешмалар хатын-кызлары милли һөнәри премиясе лауреаты булды. Ул 8 мөмкинлекләр номинациясендә җиңү яулады. Бүләкләү тантанасы Мәскәүдә узды. Быел конкурска илнең 76 төбәгеннән 250 гариза килде. Финалга 200-гә якын катнашучы узды. Алар 23 номинациядә көч сынашты. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кич көн 1дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Кичләрегез күңелле һәм файдалы булсын.